Бүген 3 март Бүтін дөнья язучылар көне билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм 1986 елда халыкара пен-клуб, ягъни каләм әһелләренең 48-нче җыены вакытында гамәлгә куела. Нәкъ менә бу көнне халыкара дәрәҗәдә язучыларга, әдәбият әһелләренә премияләр тапшырыла, төрле әдәби-музыкаль кичәләр оештырыла. Шундый кичәләрнең берсе мәшһүр язучы, күренекле драматург Туфан Миңнуллинның якты истәлегенә багышланды. Казан кооператив институтының татар мәдәнияты үзәгендә танылган драматург, прозаик, публицист, җәмәгать эшлеклесе Туфан Миңнуллинны искә алу кичәсе булды. Шара Казан кооператив институтының татар мәдәнияты үзәге, Бөтен Россия татар гаиләсе фонды, Әлки районы якташлык җәмгыяте белән берлектә уздырылды. Олпат зат Туфан ага Миңнуллин һәр вакыт татар теле, мәдәнияте, аның язмышы турында чыгышлар ясады. Татар халкын дәүләт дәрәҗәсендә яклаган шәхес иде. Кичә башында иң элек Туфан Миңнуллин турында документаль фильм күрсәтелде. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шахразиев исеменнән фикерләр юлланылды. Һәм бик күп шәхесләребезнең Туфан ага Миңнуллинга карата чыгышлары белән бәйләнеп барылды. Бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм әлеге китапны менә бу китапханәгә тапшырабыз. Татарстанда туган телләр һәм халыклар дуслыгы елында Туфан Абдуловичның булмавы бик сизелә. Ул милливлекне дә саклый, туган телебезне дә саклый. Шул ук вакытта милләтара дуслыкны да ныгыту өлкәсендә бик зур эш эшләде. Театр тарихында иң күренекле драматург исемнәре рәтенә кертәбез Туфан абыйны. Ул мәсәлән Кәрим Тинчурин булса, Нәкис Әнбәт булса, һәм 35-тән артык әсәре куелган Туфан абый Миңнуллин. Бәхәссез зат. Әйтәләр бит кояшта да гыйбрәтле таплар була, халыкта да мәңге калыр бәхәссез затлар була. Андыйлар бездә дә бар ул, тарихта кала торган. Әлдермәштән Әлмәндәр карт, Марат Хуҗадан Туфан. Койсын тудыргансың, бу кечкенә мәсьәлә. Алар яши, акылганы белүбезгә нәрсәгә? Койсына ашаган, бәхәс кузгатты юкка. Берсе Миңнуллинга тарткан, берсе Биксимеровка. Меңләп татар баласыннан актырып, табып, алып, зирәклек, тапкырлык дигән мәгънәви орлык салып, аларны безнең күңелгә алган да чигән халык. Гыйбрәтләр ала торган шул, таңнарга кала торган. Әлдермәштән Әлмәндәр карт, Марат Хуҗадан Туфан. Менә 8 ел үткән, ләкин Туфан һаман да безнең арада кебек. Безнең белән яши тыела. Чөнки аның әсәрләре, эшләре һәр вакытта безнең театрда бара. Мин бәхетле дип саныйм үземне. Һәм дә инде нишәдәсең, беребездә мәңгелек түгел, урыны җимакта булсын, халкыбыз исән булганда Туфан абыйны онытмаслар дип уйлыйм. Кичә төрле элемтә чаралары аша Башкортстан, Оренбург һәм башка өлкәләргә дә күрсәтелде.